6 февральда Зейге эш сәфәре белән Татарстанның сәнәгать һәм сәүдә министры Олег Коробченко килде. Район белән танышуны ире җитештерү предприятиеләреннән башладылар. Акурайц Уилс Россиядә йөк һәм җиңел автомобильләр өчен тәгәрмәчләр җитештерүче ире ширкәтләрнең берсе. 2022 елда да оешма яхшы нәтиҗәләргә ирешкән. Компания КАМАЗның төп конвейеры, АвтоВАЗ, Нефаз предприятиеләре өчен тәгәрмәчләр җибәрүне уңышлы башкара. Хезмәт җитештерүчәнлеген үстерү хисабына уртача хезмәт хакы 67 мең сумнан артып киткән. Технозаводы директоры Андрей Мамонтов министрны предприятие эшчәнлеге белән таныштыра. 2007 елда ачылган филиалда 300-га якын кеше хезмәт куя. Аның цехларында янмый торган җылылык изоляциясе җитештерелә. Зей технозаводы Татарстан Республикасы икътисадын үстерүгә зур өлеш кертә. Сәүдә һәм сәнәгать министры Олег Коробченко Зей ГРС эшчәнлеге белән дә танышты. Татэнерго акционерлык җәмгыяте филиалы булган станция 11 энергоблок белән җиһазландырылган. Санкции, конечно, определенный отпечаток наложили на работу станции, но мы работаем, первое, на всем отечественном оборудовании. Второе, те расходные материалы, которые применяются в производстве импортного происхождения, успешно удалось заменить в короткие сроки китайскими товарами, ну или российскими аналогами. Татарстан Республикасының сәүдә һәм сәнәгать министры районның куәтле оешма предприятиеләр эшчәнлеген югары бәяләде. Видели сегодня, какие результаты были достигнуты. 22 год тяжелый, но все предприятия крупные, которые у нас есть, они все показали прибыль. Были сегодня и на агрегатном заводе, и на Технониколе. Ребята работают, все люди получали зарплату, прибыль есть и город развивается. Министр Зейда район советының киңәйтелгән утырышында катнашты. Адилә Бирханова, Дин Сипатов, Зей хәбәрләре.